Бездә ишәү чыкты. Елда матурларда бик матур уңыш өлгереп килә. Исәнеңнең булып, хәвеф-хәтәрләр дә килмәсә, иң югары уңышны да җыярга мөмкин Актаныш игенчеләре быелгысы елда. Чөнки яңгырын да вакытында яуды, кояшы да вакытында чыкты, җылылыгы да булды, дымы да җитәрлек булды. Игенчеләребез дә бик матур тырыш хезмәт куйдылар. 70 килограммнан артык тәэсир итү эшендә уртача инде бу ашламалар кертелде. Бөртеклеләр астына. Шуңа күрә менә бүген комбайннарны кабул итү бара. Районда 95 комбайн урып җыюны алып барачак. Әлбәттә, аларның әзерлегеннән бик күп әйбер тора. Быел инде башка елдан аермалы буларак без ике этапта үткәрәбез комбайннарны кабул итүне. Беренчесе теоретик яктан комбайнерларның әзерлеген тикшереп чыктык. Ни дәрәҗәдә алар көйләүләрне белә, ни дәрәҗәдә югалтуларны киметәләр. Шуңа күрә район буенча иң әйбәт 10 комбайнерны билгеләдек, аларга 5 мең күләмендә премия таратып чыгабыз бүген шулай ук. Һәм бүген комбайннарны әзерлек сызыгына куеп, сыйфатлы итеп башлаган комбайнерларга шулай ук берәр мең премия биреп чыгабыз. Шуңа инде минем иң зур теләгем, исән-имин булып, чирләмәенчә, 2020 ел уңышын шушы үзебезнең комбайнерларыбыз, механизаторларыбыз белән, җитәкчеләребез белән, белгечләребез белән матур итеп җыеп алып, шуның бәрәкәтен күрергә язсын инде. Иң зур теләгебез шул, иң изге теләгебез шул. Шуңа күрә бик зур рәхмәт әйтәсем килә игенчеләребезгә, җитәкчеләребезгә, белгечләребезгә тырыш хезмәт куеп, басуларыбызда менә шулай мул уңыш үстергән өчен. Ә калганы инде, әйткәнемчә, матур итеп җыеп, келәтләргә урнаштырып һәм шуны сатып, шуның файдасын күрерлек итеп оештырырга өчен. Яңгыры да вакытында яуды, кояшы да вакытында чыкты, басуларда бик әйбәт уңыш. Бездән тора инде, сездән тора, җегетләр. Ничек итеп җыеп алабыз, югалтмаенча. Шуңа карап безнең икмәк язмышы хәл ителә. Бәяләр тора пока. Бик зур байлык. Сез шулай әзерләнегез, зур байлык. Исән-имин, чирләмәенчә икмәкләрне җыеп алырга язсын сезнең белән, җегетләр. Вот шул. Так, мә. Так. Котлыйм. Тамыр хуҗа, юк, Тамыр хуҗалыгына Мирзагалиев Илнар һәм Чишмә агрофирмасыннан Идрисов Фәнил абый. Котлыйм. Ул монда бер ел эшләгән, беренче ел эшләгән комбайнер бар инде Эмиль абый. Котлыйм. Котлыйм. Хөрмәтле механизаторлар, хөрмәтле актанышлылар, мин үз гомерем буена гомерем буе гашыйк булган Актаныш җирендә туып үскән кешеләргә хөрмәтем бик зур. Ни өчен дигәндә, һәрбер әйбергә җентекләп, һәрбер әйбергә значит, үз күзеннән карап, үз өендә эшләгән сымак итеп әйберне көйлиләр, җайлыйлар. Комбайннарны бик әйбәтләп әзерләгәнсез. Зур рәхмәт. Майларны алмаштырган, двигательләрне карыйсың, ялт иткән, жуылган, чип-чиста, значит, элеваторлар чип-чиста, бөтен пычакларны карап чыктым, баш салын башына өр-яңа пычаклар куелган. Ел саен килгән саен Актанышта мин яңалык күрәм. Менә бер яңалык хәзер инде сез күптән укыган инде инде экзаменнар биргәнсез инде комбайнга. Менә яңадан сезне яңадан кабаттан укытып, кабаттан сездән экзаменнар алып һәм уңышлы экзаменнар биргән кешеләргә администрация тарафыннан, авыл хуҗалыгы тарафыннан әйтимме инде, 5 мең элек сертификат бирелгәч, бу үзеннән үзе шатландыра торган әйбер. Әле бит икмәкне җыйганнан соң икенче елга икмәк астына дип әйтикме инде, аны эшкәртә кирәк җирне. Менә аңа карата республика буенча где-то 6000 якын техника бар, 8 машиналар бар дигән әйтем бар. Инде аларны тагын көйләп, көзге чәчүләрне чәчеп, икенче елга зур уңышка юл саласы бар. Шуңа хәзер чишмәлекләрнең Башта Нивада эшләдек, аннары Донда эшләдек. Хәзер икебез ике комбайнга киттек. Минеке полиция, аныкы Акрос. 80 елны Сапутовны бетергән, шуннан бирле гел механизатор да китте. Трактор К-700, 150, Беларус, хәзер комбайн. Әйбәт кенә үткәреп чыгарга кирәк инде уборканы. Бер төрлерәк. Аш ике ягында. Әйе, аш түгел. Ямалтдинов. Ямалтдинов Булат комбайны әйме? Тамыр хуҗалыгы Ямалтдинов Булатның комбайны. Тегесе безнең Чишмәне кәфәне үскән соңрак карадык. Ва. Әйме? Чумон бармы? Артур. Харисов, Харисов, Артур, әйме? Монсы аташа бит инде моның, әйме? Егет буларга. Бу машинага егеттә мотоцикл ясасын, агач көрәк ясасын. Син дия башыма. Мана шул баш дия. Дия кошкына. Яшел дия, яшел. Без тотып булды. Әйбәт, нормально. Әйе. Малай, прекрасно жасаған. Майда чиста уровеньде менә дигән. Молодец. Самое главное, двигатель. Бу, әйме? Ул сезнең хуҗалыкта гына бар бу. Бүтән хуҗалыкта юк. Кофе төшерә. Нәрсәне кеше? Фураларны кеше. Берәү генә бу. Республика экранда күренеп тора, әйме? Бер комбайнмы? Берәү генә замечание кирәк икән, карап. Сталинның правасына хәтле бар. Бармы юкмы? Юк, иңләү, чип чиста монда. Бу комбайн дом бит, домга. Жабык әйме? Кырыйлар жабып тора. Бүген караган комбайннар арасында, по-моему, Алла хуҗалыгының ике дон комбайнының салам турагыч пычаклары алмашынмаган. Менә моны алмаштырырга кирәк. Изменчитель. Бер изменчительләре, ие. Басуларга чыгып, игеннәрне менә шушы корыш айгырларны җитәкләп, игеннәрне югалтусыз амбарларга алып кайтып тутыру. Күзләрендә тикшердек. Механизаторлар утырып, күзләрендә очкын уйнатып, полный ход билет чиштеләр. Районның уң иң әйбәт комбайнерын билгеләдек без. Билгеләдек без, әйме? Алга хуҗалыгыннан Аглиев Альберт, Альберт. Фарис абый Тошкын хуҗалыгыннан. Килмәдә Фарис абый. Килмәс бит. Әйе, әйе. Молодец. Бая безне әйбәтләп төшердек. Булар газетаның син айрым Фарис, шуңнан синең белән. Булар газетаның беренче битендә торган тиешле кешеләр булар. Әй, сине танысыннар әзрәк. Молодец. Ничә еллар инде сиңа мин премия бирәм инде мин сиңа. Сау эшләпәңә. Сине дә танысыннар. Укыттык, укыттык. Ә үзегездән сорап аласы килде. Шуңа күрә шундыйрак быел үзгәрешләр булды. Шуңа күрә районның менә иң 10 әйбәт комбайнын билгеләдек без. Теоретический да, регулировкалар буенча да. Ташкын хуҗалыгыннан Муниров Ришат, Кил, минем бухгалтер. Шакуров Ирек, Рахимов Динар. Котлыйм. Давай. Шоу. Алга хуҗалыгыннан Кил. Нагыймов Васил абый. Салават. Елына шушы комбайны үзем алып кайттым. Шуннан бирле эшлим менә. Аллага шөкер, алай нормаль эшлим. Начар дип әйтеп булмый. Хәзер үзем инде комбайнда 85 елдан бирле эшлим. Әле өметләр бар әле. Эшләргә дә. Сәламәтлек булса, эшләрбез инде. Уңышлар әйбәт күренә. Аллага шөкер. Погодаларын берсе инде. Худайдан сорайбыз инде. Ну, борчылабыз инде, борчылмый кая барасың. Алар борын төбендә дигән кебек. Ничек алырга, ничек булырмы? Шул көннәр әйбәт торсын. Хәсәнбайның утлары җанмай. Карап чыгып, сезгә допуск бирәбез. Допуск бирергә тиеш булып торабыз без, шуңа күрә эшне башкарабыз. Беренче тапкыр карап чыгып, хакимият башлыгы указы нигезендә экзаменнар алдык комбайнерлардан, районнан ачыкладык 10 комбайнерны. Бәлки сезнең хуҗалыкларда да бу комбайнерларны, шуларның берсе сезнеке булган булыр, но сез бу этапта катнашмадыгыз бу көнне. Башка хуҗалыкларда бишәр мең премия алган комбайнерлар бар безнең. Бүгенге карауга килгән вакытта комбайннар технологик яктан көйләнгәннәр, әйме? Шунысы сөендерә. Безнең бу герметичностька карайбыз бит инде комбайнны. Бөтен таләпләрен дә карап чыгарга тырышабыз үзебезнең күзлектән. Саф хуҗалыгы буенча безнең әйбәт кенә итеп үзенең комбайнын карады. Добросовестный Насифуллин Лерон. Бир чык монда. Лерон үзенең комбайнын карады. Ничә тапкыр килсәк тә, ул комбайны янында булды. Ремонт вакытында аны башкалар җегетләр, Шәйхразиевлар тоже комбайн иске булса да киләделәр инде. Батыров, Салихов, сез комбайн янында сезне күрергә бик насыйп булмады. Шул баштан соң үзегезгә бәя биреп алырсыз. Безнең Рифкать абый, Хусанбай, синең электр системасы эшләп бетерәсе бар. Кушмалы мотовилам, май уровене ким, бу кимчелекләрне бетерәсе була. Җегетләр пычакларга игътибар итәбез. Саф хуҗалыгы пычакларга игътибар итәбез. Шул ук пычак Леронга кайткан, нигә сезгә кайтмаган соң ул пычак? Ул чәйнәнеп йөреп кайткан бит инде аны. Кадыров Надир абый белән Мирзаев Рифкать абый. Әйме, рәхмәт егетләр. Имзаларыгызны куеп китәрсез. Төп испытаниялар әле алда, җәмәгать, шуңа күрә җитешсезлекләрне бетереп кереп китәргә иде инде. Менә атна 10 көн, болай гына әйткәндә, үзе кереп китү булыр бит инде. Икмәкләр, Алла бирсә, болай саллы күренә. Шуңа һава шартларын матур гына биреп, матур гына игеннәрне җыеп алырга насыйп булсын иде. Шул үзегез дә файдасын күрергә насыйп булсын. Һәрбер сезнең хезмәт хакы, семьяның состояниесе шуннан тора бит, шуңа сезгә чирләмәскә иң беренче чиратта, теге ниләр читтәнрәк йөрсен. Сән сау булыгыз, яме? Рәхмәт хезмәтегез өчен.